Тапшыруыбызны дәвам итәбез. Бүген Сабитовлар гаиләсендә гаять шатлыклы матур көн, олы бәйрәм. Яңа Мастяк авылында туып үскән. Бүгенге көндә Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Сабитов Руслан Фәрит улына 35 яшь тула. Күркәм гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Гүзәлия, кызлары Эвелина һәм Виолетта, кайнанасы Равиля Рафатовна һәм барча туганнары да котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Минем кадерле кешем, салкын кышның 16 гыйнварында 35 ел элек дөньяга аваз сала. Ул дөньяга килгәч бик нык ашыгып, бөтен әйберне дә үзләштерергә тотына. Бик иртә йөреп китә, ә инде 1 яшьтә йөрәккә сарымай булып яткан әттә-әннә сүзләре белән дә куандыра ул. Әти-әниләре күз нурларына карап сөенеп туя алмыйлар һәм аны матур, акыллы, өлгөр итеп тәрбияләп үстерергә тырышалар. Бүгенге көндә яраткан тормыш иптәшем, әлегә яшь булса да җитәрлек тәҗрибә туплаган шәхес. Менә дигән ир-егет. Кеше күңеле өчен иң кадерле, җылы урын аның гаиләсе. Шуңа күрә дә инде яратканым бар эшләрен тәмамлап, гел безнең яныбызга гаиләсенә ашыга. Менә инде 10 елга якын без Аллага шөкер, татулыкта, мәхәббәттә, ике яктан да якыннарны тигез күреп гомер итәбез. Җаным, бәгырем, кояш нурым, юбилей бәйрәмең котлы булсын. Синең белән бергә, пар канатлар булып, тормыш сукмагыннан атлавыма мин бик шатмын. Танышуыбызның беренче көннәреннән үк мин тормышымны чын бәхетле кеше итүче кеше нәкъ син икәнлеген аңладым. Шушы бергә яшәү вакыт эчендә мин сине сайлавыма бер генә тапкырда үкенгәнем юк. Син иң саф, иң ачык күңелле, мәхәббәтле, аңлый белүче, кайгыртучан, искиткеч яхшы ата, якын кеше, тугры дус, ышанычлы ир, якты күңелле якын кешебез. Син булмасаң, сөеклем дип мин кемгә дәшәр идем? Мәхәббәтнең бөек көчен тоймыйча яшәр идем. Минем чиксез шатлыгым да, бәхетем дә син бит ул. Шуңа синең туган көнең иң изге көн бит ул. Мәрхәмәтле булган язмыш, бергә бәйләгән юлларны. Аннан әти-әни иткән, үстерәбез балаларны. Кадерлем, синең белән мин чын мәгънәсендә хатын-кыз бәхетенең нинди булуын аңладым. Алла рәхмәт сиңа. Аллаһы бер үк безнең бәхетебезне күпсенмәсен иде. Әле бик озак еллар иминлектә, һәр туар таңга сөенеп яшәргә насыйп булсын иде. Кадерле юбиляр, киләчәктә дә яраткан тормыш иптәшең белән тәүге хисләрегезне тапламыйча, берегез өчен берегез җан атып, хөрмәт итеп яшәргә насыйп булсын сезгә. Алдагы җыр якыннарыгызның музыкаль бүләге булып яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Isingdami jonim sening bilan Tavga qabat uchrashuvlar Shul maldan so'ng bizning g'oshiq jonlar G'umrlik birga qavuşdilar Qo'l tutunib g'umr yo'lin o'tamiz biz g'umrga birga Mening g'oshiq ko'zlar sening ko'zda Sening ko'zlar mening ko'zlarda Qo'lga qo'l tutunib g'umr yo'lin o'tamiz biz g'umrga birga Mening g'oshiq ko'zlar sening ko'zda Sening ko'zlar mening ko'zlarda Yıllar uza biz sening bilan Şulu күркәм шулу гашыйклар Тугры булган безнең мәхәббәткә Барча галәм һәр чак
култатынып гомер юлын үтәбез без гомер гөле бергә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Кулга култатынып гомер юлын үтәбез без гомер гөле бергә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Мәхәббәтнең җимешләре булып, иминсә газиз балалар. Тырышканда барсын Ходай бирә. Иң генә торсын дөньялар. Кулга култатынып гомер юлын үтәбез без гомер гөле бергә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Кулга култатынып гомер юлын үтәбез без гомер гөле бергә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә.